Biz Sәләт бөгелмә alanından hem biz кәбестә. Min Sәләттә 17 елдан. Ә мин Сәләткә 2013 елда килдем. Миңа калса, иң якты хәтере ул минем кулдашымның кички чараларда бик матур җырлавы. Бөгелмә текә, барлык сәлкешләр белә. Сәләткә без гел кайтабыз инде 10 ел биредә. Сәләт бөгелмә. Бөгелмә. Мин Сафин Лейсен. Мин Габделбаров Алмаз. Без Сәләт Сана каланың 3-нче төркем әйдәманнары. Мин әйдәман булып 2 ел эшлим. Мин әйдәман буларак әле 1 ел гына. Безнең төркемдә гитарист та, җырчы да, битбоксер да бар, һәм бу әле бер донер гына бит. Кулдашлар буларак күңелдә калган иң якты хәтирә ул форумнан соң беренче шәмшегебез тышта, йолдызлар астында үткәрелде. Иң шәп кулдаш ул Ләйсән яңгыр шикелле. Юк, ул күзне чагылдыра торган алмаз шикелле. Сәлам Айсылу. Сәлам Рамис. Без Сәләт Рухияттан. Һәм безнең төркемебезнең исеме Тапкыруллиннар. Мин Сәләттә 2012 елдан. Мин дә 2012 елдан. Без бит бергә башлаган идек. Мин айдаман буларак 1-нче ел эшлим. Мин дә 1-нче ел эшлим. Мин 6 тапкыр булдым. Ә мин чибәррәк. Ә безнең кулдашлар буларак иң зур уңышыбыз ул зарядкага бер кайчанда йоклап калмый идек. Иң шәп кулдаш ул Алмашлык. Нинди? Без Мин Рафис Халилов. Мин Лүзә Хуснуллина. Без Сәләт Раушан аланыннан. Безнең төркемнең исеме Беренче канал. Безнең төркемебезнең уңышы ул балаларның мәхәббәте. Иң шәп кулдаш ул акыллы, матур һәм мишәр, ягъни Илүзә. Минемчә иң шәп кулдаш ул Шаян, Тапкыр һәм Мишәр, Рәфис. Мин Илвена Каримова һәм минем кулдашым Фәнил Галиуллин әнә тегендә утыра. Без Болгар туган тел форумының әйдәманнары. Кызыклы фактларга килгәндә, безнең Альфред исемле егет бар иде һәм аны форумда белмәгән бер кеше дә юк иде. Кулдашлар буларак күңелдә калган иң яхшы хатирәләр ул балаларның соңгы көндә әйткән җылы сүзләре. Үсәбез. Бу безнең төркемебезнең исеме. Мин Илүзә Шавалиева. Мин Адель Хайрдинов һәм без Имәнкәйдән. Безнең төркемнең кызыклы факты ул. Төркемдә шуның кадәр күп кечкенә балалар иде. Мин алар белән бәләкәч җыштырдым. Безнең төркемебезнең үзенчәлеге ул 2015 елда мин Адельнең әйдәманы булдым. Күңелдә калган иң яхшы хатирә ул безнең һәр шәмшегебез үзенчәлекле урыннарда узу. Мәсәлән, футбол турында. Йолдызларга карап. Мин Булат Гайнетдинов. Мин Фәридә Газизуллина. Без Сәләт шәхес аланы әйдәманнары. Безнең төркем исеме Тапкыр, Ничә тапкыр? 3 тапкыр. Әйдәман булып мин 1-нче ел эшлим. Айдаман булып мин 4 ел эшлим. Безнең төркемнең кызыклы факты самолет очканда без дип теләк тели идек. Кулдашлар буларак иң зур уңышыбыз мин 3-нче дәрәҗә алдым. Минем шәмәхә футболка бар. Иң шәп кулдашлар Шаян, шугы эмоциональ. Ягъни безнең кебек. Мин Алина Рамазанова. Мин Азат Башаров. Һәм без Сәләт Болгар аланыннан. Безнең төркемебезнең үзенчәлеге 1-нче сары галстук 2-нче сары галстук. һәм 3-нче сары галстук. Безнең кулдашлар буларак иң зур уңышыбыз ул 14 көн. 17 бала һәм бер гаилә. Иң шәп кулдаш ул ышаныч, Өмет. таяныч.